Чирата хәдис, 1007 хәдис, Ган Әби Хурайрата. Абу Хурайра радиаллаһу анху хәбәр итә, ани нәби, пәйгамбәребездән саллаллаһу алейхи ва сәлләм, пәйгамбәребезнең ишеткән, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, иң саран кеше кем диде? Минем исемне ишетеп, а? Минем исемне ишетеп, ишеткәннән соң салават әйтмәгән кеше, ягъни саллаллаһу алейхи ва сәлләм дип әйтмәгән кеше. Шулай ук икенче бер хәдистә килә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер тапкыр минбәргә менеп басканда әйтә нәрсә? Әмин дип әйтә. Шуннан соң сахабалар сорыйлар, нигә? Шуның берсе әйтә, э, Җибрил килеп әйтте ди, кем минем исемне ишетеп миңа салават әйтмәсә, нәрсә шул кеше һәлак булсын. Ягъни шуңа күрә пәйгамбәребезнең сүзен ишеткәч нәрсә әйтергә кирәк? Саллаллаһу алейхи ва саллям. Аллаһның аңа салаваты һәм сәламе булсын дип әйтергә кирәк. Тайып. Абу Хурайра пәйгамбәребездән саллаллаһу алейхи ва саллям хәбәр итә, кала инна лил ислами суган. Чынлыкта исламның галәмәтләре бар. Ва манаран каманари тарих. Шулай ук исламның уты, нуры бар. Утны юлда яктыртучы нур бармы? Утлар, лампалар, баганалар. Шуның шикелле уты бар. Минха ан ту'мина биллахи ва ла тушрика бихи шай. Һәм шушы исламның галәмәтләреннән, исламның нурларыннан булып тора беренче нәрсә, э, кеше бер Аллаһка ышанып, аңа бер кемне дә бер нәрсәне тиңдәш китермәү. Ягъни беренче нәрсә булды? Бер сүз әйткән нәрсә ул? Нәрсә ул бер сүз әйткәндә бу сүзләр? Аллаһка бер Аллаһка гына иман китерү һәм Аллаһка бер кемне дә бер нәрсәне тиңдәш китермәү. Нәрсә ул? Тәүхид, беренче тәүхид. Ва икамас сала, намазны торгызу, ва итауз зака, закат түләү, ва сауму рамадан, Рамазан аенда ураза тоту, ва хаҗҗул бәйти вал амру бил магруф, шулай ук хаҗ кылу. Бу нәрсә булды? Биш нәрсә булды? Биш бишенче бишесе. Исламның биш баганасы, биш нигезе. Вал амру бил магруф, шулай кешеләрне игелеккә чакыру, хәерле гамәлгә чакыру. Ва нахью ганил мункар, кешеләрне гөнаһлардан һәм хәерсез гамәлләрдән тыю. Ва ан тусаллима аля ахлика иза дахалта алейхим. Шулай ук өеңә, үзеңнең гаиләңә кергәч нәрсә? Аларга сәлам бирү исламның нурыннан, исламның галәмәтләреннән булып тора. Ва ан тусаллима галал кауми иза марарта бихим. Шулай ук кешеләр янына үтеп киткәндә аларга сәлам бирү. Фәмән тарака мин залика шәй'a. Һәм кем дә кем шушыларның берәрсен калдырса, фәкат фәкат тарак фәкат тарака сахман минәл ислам. Димәк, бу кеше исламның бер өлешен калдырды. Ва ман таракахунна куллахунна фәкад валлал ислам захраху. Кем дә кем инде боларның барысын да калдырса, димәк, ул исламнан борылып китте. Исламга арты белән исламнан борылып китте. Таиб, бик мөһим хәдис. Шейх әйтә, ягъни шушы хәдисне э, аңлатканда, каулуху, ягъни пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям сүзләре инна лил ислами суан ва манаран каманари тарик әл мураду биссу э, биссуи э, биссуа валлаху а'лам аль-галамату вал кавагид вал манару ма юниру тарика лиссаликин. Шуңа күрә исламның галәмәтләре, нурлары дигәндә бу исламның беренче кагыйдәләре. Исламның кагыйдәләре һәм нигезләре. Шулай ук нур, нәрсә ул нур? Кем шушы санап үткән нәрсәләрне булдыра, ул аңа нур булачак. Ул аның барган юлында нур, нәрсә ул нур? Ягъни һидаят, яктылык булачак аңа. Ва минха тәҗриду тәүхид. Һәм шушы нурларның, исламның галәмәтләренең иң беренче, иң мөһиме нәрсә? Нәрсә иң беренче? Тәүхид. Тәүхид. Һәм аннан башка ислам була алмый. Ул бер Аллаһка гына гыйбадәт кылу һәм дәвам итегез. Дәвам итегез. Һәм Аллаһка бер кем дә бер нәрсәне тиңдәш, ягъни тиңдәш ягъни бу нәрсә Аллаһ белән бер рәттән башка бер нәрсәгә дә гыйбадәт кылмау. Монысы иң беренчесе. Ва икамас саля, шулай ук исламның галимнәр дә төп нигезләреннән булып тора һәм күп галимнәр әйтә, әгәр бу багана булмаса, ислам нәрсә? Бу кешенең исламы юк диләр. Бу кеше мөселман түгелләр. Күп галимнәр шулай дип әйтәләр. Нәрсә ул? Намаз. Намазны торгызу. Һәм нәрсә ул намазны торгызу? Шейх аңлатып үтә. Әй әл-итьяну биха галя ваҗхи шәрри аллази бәйянәху нәби саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Ягъни намазны торгызу дигәндә ул мәгънә түгел, син торып анда ничек телисең намаз укы. Кемдер тавык шикелле җим чыкый, кемдер зарядка ясый, кемдер бер секундта торып басырга тырыша. Алай түгел. Алай түгел. Намаз ничек? Ничек бездә, ничек шәригатьтә килде? Һәм ничек шәригатьтә килгән безгә кем аңлатты? Намазны кем аңлатты? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям ва амара умматаку ан юқиму салата нахви ма алламакум. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям өммәтенә әмер бирде намазны торгызырга ничек? Ничек? Ничек ул әмер итте? Кама амара алламакум. Ничек ул өйрәтте? Калә кәмә кал, саллю кәмә раайтумуни усалли. Һәм пәйгамбәребез әйтте, саллаллаһу алейхи вәсәлләм, намазыгызны мине күргән шикелле укыгыз. Ягъни минем ничек намаз укыганны күрдегез, намазыгызны шулай укыгыз. Шуңа күрә бу сахих хәдис. Бу сахих хәдис һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм әйтмәде, игътибар итегез. Әйтмәде, намазыгызны әби бабаларыгыз укыган шикелле укыгыз дип. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтмәде, намазларыгызны бөтен кеше укыган шикелле укыгыз дип. Пәйгамбәребез әйтмәде, намазыгызны Малики мәзхәбе, Шәфигый мәзхәбендә килгәнчә укыгыз дип әйтмәде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтмәде, бөтен кеше болай укый, мин шулай укыйм дип укыгыз дип. Нәрсә дип әйтте? Намазыгызны мине күргән шикелле, мин ничек намаз укыганны күргән шикелле укыгыз. Ягъни пәйгамбәребез укыган төсле. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям укыган төсле. Шуңа күрә менә бүген мөрәҗәгать итәбез барлык намаз укыган кешегә. Менә мин сиңа сорау бирәм. Менә һәрберегезгә сорау бирәм. Менә мин сиңа бүген килеп, бер, ягъни берәр кеше, ягъни пәйгамбәребез килеп, башка кеше килеп сораса, син бүген намазыңны пәйгамбәребез укыган шикелле укыйсыңмы дип. Син җавап бирә аласыңмы? Чын күңелдән. Ихлас күңел белән, гыйлемең белән, әйе, әлхәмдүлилләһ, мин намазымны нәкъ пәйгамбәребез укыган сыман укыйм. Һәм мин моны өйрәндем. Һәм хәдисләрдән карап, пәйгамбәребезнең намаз сыйфатлары китапларын карап өйрәндем дип әйтә аласыңмы? Әгәр дә әйтә аласың икән, әлхәмдүлилләһ. Әлхәмдүлилләһ, димәк, синдә Аллаһның бөек нигъмәте һәм син шушы исламның төп баганаларының берсен үтәп яшисең һәм иншаллаһ кыямәт көндә иншаллаһ моның әҗер савабын күрерсең. Әгәр инде алай дип җавап бирә алмасаң, әгәр син намазыңны әби бабалар укыган шикелле, я инде мәзхәбеңдә укыган шикелле, я инде башка шикелле укыган шикелле укыйсың икән, укыйсың икән, димәк, бу намаз торгызу түгел. Димәк, бу намаз торгызу түгел, чөнки пәйгамбәребез шейх нәрсә әйтте? Саллю кама пәйгамбәребез саллю кама раайтумуни. Саллю кама раайтумуни. Шуңа күрә, а? Саллю кама раайту усалли. Әйе. А? Ничек? Тәһарәтсез намаз кабул булмый. Тәһарәтсез намаз кабул булмый. Шуңа күрә, әгәр кеше бүген чын-чынлап белә торып тәһарәтсез намаз укый икән, димәк, бу кешенең акылында зәгыйфьлек бар. Тәһарәтсез намаз кабул булмый. Таип, шуңа күрә һәм инде бик мөһим мәсьәлә. Без әллә әлбәттә без әйтмибез, мәзхәбтә килгән намазлар дөрес түгел дип. Әлбәттә, без алай әйтмибез. Әйе, алар дөрес, ләкин аңа да карамастан, ягъни без намазыбызны укыганда, әгәр сиңа бүген килеп әйтәләр икән, мәсәлән, әлбәттә, әлхәмдүлилләһ, син берәр китаптан, я инде берәр мәктәптән, берәр галимнең китабыннан өйрәнде намаз укырга. Өйрәнде намаз укырга, әлхәмдүлилләһ. Ләкин сиңа иртә килеп әйтәләр икән, сиңа бу иртә килеп әйтәләр икән, нигә син намазыңның менә шул җирендә менә шулай эшлисең? Пәйгамбәребез бит алай эшләмәгән. Менә сахих хәдистә килде, пәйгамбәребез шулай эшләгән. Әгәр син аны шуннан соң кабул итеп, шушы ниеңне, шушы гамәлеңне үзгәртәсең икән, димәк, син пәйгамбәребезнең юлыннан барасың. Әгәр син әйтәсең икән, юк, алай түгел, безнең дәрес, безнең мәктәптә бүтәнчә өйрәттеләр. Безнең имам бүтәнчә өйрәтте. Юк, миңа бу пәйгамбәребезнең хәдисе килә түгел, безнең мәзхәбтә болай дип әйтәсең икән, димәк, син пәйгамбәребез укыган шикелле укымыйсың. Димәк, син пәйгамбәребез укыган шикелле укымыйсың. Аңладыгызмы? Баракаллаһу фикум. Әйе. Әйе, туктап тор. А? Ничек? Ничек? Кемнәр? Ну, аларның алдаулары безгә нәрсәгә бит? Ул бит Аллаһ каршында. Аллаһ бит белә. Аллаһ же знает же это. Таип, дәвам итәбез. Һәм инде э, әйтә, сүндермәңме син? Икенче нәрсә булды? Исламның галәмәтләреннән, исламның нурыннан. Ул да булса намазны тору, тору торгызу. Өченчесе итә үз закат кәзалик. Шулай ук закатны түләү ничек? Ничек пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әмер итте, ничек безнең шәригатебездә килде, ничек Аллаһ әмер итте. Таип. Дүртенчесе васаум рамадан кәзалик. Шулай ук уразаны ничек тотабыз? Ничек безгә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям күрсәтте? Ничек Аллаһ Аллаһ субханаху ва тааля әмер итте? Намазыбызны, э, уразабызны, уразабызны да нәкъ шулай тотабыз. Ва хаҗҗул бәйт хуа рукну хамис мин аркан ислам. Шулай ук Аллаһның йортына хаҗ кылу шулай ук исламның бишенче баганаларыннан, ислам нигезеннән булып тора. Һәм әгәр берәр кеше моны инкар итә икән, димәк аның исламы дөрес түгел, исламы юк. Ва яҗибу фил гумри марратан вахидан галя мустатигил кадир. Шуңа күрә кешенең гомерендә бер тапкыр хаҗ кылу, бер тапкыр гомра кылу нәрсә? Аңа ваҗиб булып тора. Әгәр инде шуннан өстәмә бер тапкыр кылганнан соң өстәмә хаҗ кыла икән, гомра кыла икән, болар нәрсә була? Болар сөннәт гамәл булып тора. Болар өчен тагын да өстәмә әҗер савап алачак. Ләкин мөһиме нәрсә? Шулай хаҗында кеше ничек кылырга тиеш? Пәйгамбәребез күрсәткән төсле бер бер кеше әгәр э, ни өчен Кәгъбатулла тирәли 7 тапкыр әйләнәбез? Ни өчен? Ни, ни өчен 15 тапкыр түгел, 48 тапкыр түгел? Ни өчен? Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нәкъ 7 тапкыр әйләнгән. Баракаллаһу фикум. Вал амру бил магруф мин э, фара мин мин фараидил ислам. Шулай ук кешеләргә игелек, кешеләрне игелеккә чакыру. Әгәр без бүген үзебез гыйбадәт кылып, ислам динен үтәп, башка кешеләргә динне таратмыйбыз икән, башка кешеләрне игелеккә чакырмыйбыз икән, ислам дине таралачакмы? Юк, таралмаячак. Шуңа күрә без башкаларга да шушы игелекне, шушы хәерлекне таратырга тиешбез. Баракаллаһу фикум. Ләкин, әлбәттә, ул җиңел түгел. Чөнки кешеләр нәрсә? Кешеләр яраталар кемне? А? Кешеләр гыйбадәт кылучыны яраталар, ләкин төзәтүчене төзәтүчене яратмыйлар. Әгәр син бүген намаз укып, гыйбадәт кылып яшисең икән, бер кешегә тимисең икән, сине яратачаклар. Ләкин син иртәгә киләсең икән, апа нигә намаз укымыйсың? Абый нигә харам эчәсең? Нигә урлыйсың? Әйдәгез намаз укыгыз, Аллаһ каршына кайтасы бар. Сине яратмыйлар, чөнки син аларга нәрсә? Аларга акыл өйрәтәсең. Дальше. Ва минха ва минха э, шулай кешеләрне начарлыктан тыю, шулай кешеләрне начарлыктан тыю. Ва минха ан тусаллима галя ахлика. Һәм карагыз, без без моңа бик салкын карыйбыз. Бу хәдистә килде, пәйгамбәребезнең хәдисендә килде. Исламның галәмәтләреннән, нурыннан булып тора нәрсә? Үзеңнең гаиләңә сәлам бирү. Күп кеше, күп кеше моны эшләми. Шуңа күрә кайттың икән эштән, мәчеттән кайттың икән, иштән күргән нәрсә дип әйт үзеңнең гаиләңә? Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух һәм синдә исламның нуры булыр. Исламның нуры һәм исламның галәмәте булыр. Шулай ук исламның галәмәтләреннән булып тора нәрсә? Башка мөселманнарга шулай ук үткәндә барганда башка кешеләргә сәлам бирү. Баракаллаху фикум. Һәм кем дә кем шушы шушы нәрсәләрнең берәрсен төшереп калдыра икән, берәрсен үтәми икән, димәк ул исламның бер өлешен төшереп калдырды. Ә кем инде барысын да эшләми икән, димәк ул исламнан аркасы белән борылып китте. Аллаһу алям.